Миннән сиңа сәлам тапшыруының бүгенге чыгышын башлап экраннар алдына Николаевка районы Татар Сайман авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Ялбуев Рафаил Яхивичны чакырып алабыз. Бүген 16 май көнне ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Дания, уллары Руслан һәм Радик, кызлары Кристина, Диана, Вероника, Настя, Марина, уллары Лёша, Артем, кызлары Полина һәм Вероника, килене Гөлфия, оныклары Динарчик һәм Самира, шулай ук кодагысы кытлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 60 ел элек гаиләдә 10нчы бала булып якты дөньяга аваз сала. Гади урта авыл мәктәбен тәмамлап төзүче булып хезмәт юлын башлый. Авыл җире кешесе буларак үз хуҗалыгында актив килеш-мал-туар, кош-корт асрый. 1986 елны үзенең җитди адымын ясап, әниебез Даниягә әйләнә. Гомере буе гаиләсен яратып, саклап, яклап яшәүче була ул. Бары бер ел яшәгәчтән соң беренче уллары Руслан туа. 1993 елны икенче уллары Радик та дөньяга аваз сала. 2007 елны алар гаиләгә 2 татлы алмадай ятим кызларны үз итергә булалар. Кристина белән Диана тормышларын бизи. Үзе дә ишле гаиләдә үскәнгә алар шуның белән генә шикләнми. Озакламый гаилә тагын матур балалар аркылы Вероника, Шук Анастасия, Алексей һәм Вероника, Шаян Марина, Артем һәм Полина белән тула. Ишле гаиләдә бүгенге көндә 11 бала тәрбияләнә. Ә инде 2015 елны әтиебез беренче тапкыр бабайда булды. Оныклары Динар һәм Самир школаларның бакчадагы иң гүзәл чәчкәләре диләр. Ир атлар сентименталь сүзләр яратмый дисәләр дә, без яраткан кешебезнең туган көнендә йөрәгебезне тутырган сүзләрне әйтмичә кала алабызмы соң? Өстәвенә без аны яхшы беләбез һәм аның бүген шактый дулкынлануын да сизәбез. Яраткан кешебез, бүген календарның иң матур датасы, үзенчәлекле көн. Син бөтен дөньяны үзеңнең барлыкка килүең белән нурга күмгән көн. Сиңа дөньяда иң матур сыйфатларны тәрбияләгәннәр. Шуңа күрә син минем шундый әйбәт, матур, көчле, акыллы һәм яраткан. Сине туган көнең белән котлыйбыз һәм шундый ук искиткеч ир-ат булып калуыңны телибез. Яраткан ирем, мин синең язмышыңда барлыкка килүең белән бәхетле һәм хисләребезнең үзара булуына да ышанам. Якыныбыз бүген туган көнен каршылады тулып шатлыкка. Күзләреннән күрәм, бик бәхетле бу тормышта гаиләсе барлыкка. Бер арымый тырыш хезмәт итә, төзүчелектә тапты кәсебен. Ашыкма син тормыш куар өчен, Аллаһ бирер безгә нәсебен. Онытма син, иң мөһиме җирдә исән-имин гаиләң, балалар, якыннарың, хатын, сабыйларың сиңа бәхет теләп калалар. Кадерле кодабыз, ихластан сине матур туган көнең белән котлап китәбез. Кодабызның туган көне, гаиләбездә зур бәйрәм, аңа теләкләр телибез матур булган зур бәйләм. Кодабыз егет шикелле, дәртле, акыллы ир-ат. Котлыйбыз ихлас күңелдән без сине кабат-кабат. Теләгәндә сайлап куйдык иң изгесен теләкнең. Беләбез без, иң мөһиме каты саулык кирәкнең. Кодагый белән тигез тик матур гомер итегез, алтын туйга икәүләшеп күгәрчендә җитегез. Тормышыгыз сыкланырлык, горурланып яшибез. Әле ярый кодалар бар тормышыбызда дибез. Иманлы булсын киләчәк, гөрләсен өй ишегез. Һәр чак яхшылыкка гына илтсен һәрбер эшегез. Хөрмәтле Рафаил Яхивич, юбилеегыз мөбарәк булсын. Бәхетле булып алда да гомер итегез. Эй гомерем, нишләвең бу? Язлар җәйләр, көзләр, кышлар, мизгелләр кебек кенә. Узалар да китәләр шул, ияреп бер-берсенә. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага.
Gördüler almalarım koyula salkın jirge tutup alasılar kile irterek diye Eligine kırgan idik şov şeşekli yazlarla şul şeşekler koyar ara eğlendiler almağa Eligine kırgan idik şov şeşekli yazlarla şul şeşekler koyar ara eğlendiler almağa Alfred Gençevetip Alşayski Tataristan'ın ot kızığın artisti Yaş yigitimiz, talantlı yaklaşımız İlfat Çayıkov Marat Çayıkotdinov Arsen Karimov Tegereşken almalarga Kübelekte kar yava Eyganırım nişleven bu Aşıgasın paylarga Eligine kırgan idik şov şeşekli yazlarga şul şeşekler koyar ara eğlendiler almağa Eligine kırgan idim şov şeşekli yazlarga şul şeşekler koyar ara eğlendiler almağa şul şeşekler koyar ara eğlendiler almağa